الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ Субханаһу ва Тааля рәхмәтсәмез булсын, булса иде. Ике дөньяга рәхмәт булыш җибәргән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре булса иде. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә бик күп мөмкинчелекләр бирде бу дөньяда изгелекләр кылырга. Көн саен бер-бер без шул изгелекләр кылып, намазлар кылып, бүтән гыйбадәтләр кылып, Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз. Һәм шул көннәр арасында җәмәгать Аллаһ Тәгалә аеруча кайбер көннәрне, кайбер төннәрне билгеләп куйды. Шул көннәр арасында аеруча Аллаһ Тәгалә билгеләп куйды Зулхиҗҗаның беренче 10 көнен. Менә безнең бүгенге көндә Зулхиҗҗаның икенче көне бара. Шул ай ул инде 1443 елның ахыргы ае. Бу ай тәмамлангач, безнең 1444 ел башлана, һиҗри хисабы буенча. Һәм инде җәмәгать Аллаһ Тәгалә Коръәндә нәрсә ди? Вәл фәҗр. Мин таң белән ант итәм. Инде шул тәфсир кылучы галимнәр нинди таң дип әйтәләр? Бу инде шул Зульхиҗаның беренче таңы. Шул таң белән ант итәм. Ва лаялин ашр. Һәм ун төн белән ант итәм. Шул ашр дигән ун төн дип, инде шул Зульхиҗаның ун көне дип Аллаһ Тәгалә э, шулай әйтә дип. Ва шафи вал ватр. Җеп һәм так көннәр белән ант итәм. Җеп көннәр ул шул четный көннәр дип инде тәрҗемә итсәк була. Ул шул Гарәфә көне белән Аллаһ Тәгалә Шул Корбан көне белән Аллаһ Тәгалә ант итә. Һәм так көннәр ул кайчан? Ул 9 Зулхиҗәнең Гарәфә көне, кайчан бөтен мусульманнар, хаҗга баручы кешеләр шул Гарәфә кешенә тавына баралар. Вәлләйли изә яср. Һәм ди, үтеп бара торган төн белән ант итәм, шул Корбан гаете алдыннан булган төн, һәл фи зәликә касамул ләзи хиҗр. Менә шул Аллаһ Тәгалә ант иткән нәрсәләр акыл иясенә җитмимени дип Аллаһ Тәгалә сорый. Шул көннәрнең биеклеген белер өчен, аңлар өчен шул Аллаһ Тәгаләнең анты безгә җитәргә тиеш. Һәм инде җәмәгать, менә бу көннәр ни өчен алар шундый Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәле көннәр? Чөнки бу көнне җәмәгать шул көннәрдә кешеләр хаҗга баралар. Менә безгә Аллаһ Тәгалә тәкъдире белән хаҗ мөмкинчелеге 2 ел ябылган иде. 2 ел хаҗга кешеләр бара алмадылар. Менә 2 елдан соң, әлхәмдүлилләһ, менә бу елда юллар ачылды, урыннар әзрәк тә бирелсә, барыбер булды. Әлхәмдүлилләһ, безнең кешеләр, мөселманнар, шундый мөмкинчелекләр ачылды хаҗга барырга. Әлхәмдүлилләһ, безнең мәхәлләдән дә, мин белгәнемчә, 2 кеше китте хаҗга бу елда, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде шулай ук безнең арабызда бармаган кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә киләсе елларда да шул хаҗларга барырга насыйп итсен. Ләкин җәмәгать менә ике кеше генә китте, без инде монда калдык. Һәм без дә менә шул көннең биеклеген билгеләр өчен шул Аллаһ Тәгаләнең Юлына якынаер өчен, Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешер өчен безгә нишләргә кирәк? Инде беренчедән, җәмәгать, ул инде бу көннәрдә без күп гыйбадәтләр кыла алабыз. Шул Фатхул Бари дигән җыентыгында шул 10 көнне аңлатып, Ибн Хаҗр әл-Аскалани дигән галим нәрсә дип әйтте? Ни өчен бу көнне Аллаһ Тәгалә 10 көнне шулай зурлады? Чөнки ди бу бердән бер шул көннәр кайчан берничә гыйбадәт бергә җыелган. Бу көндә кешеләр хаҗ кылалар, бу көннәрдә кешеләр уразалар тоталар, бу көннәрдә кешеләр корбан чалалар, бу көннәрдә кешеләр гает намазына киләләр, бу көннәрдә кешеләр зикерләр, тәкбирләр әйтәләр. Шул 10 көндә менә шуның хәтле күп гыйбадәт бергә җыелган. Һәм бүтән көннәрдә алай көннәр юк. Шулай бергә бөтен гыйбадәтләрне җыя торган көннәр. Рамазан аенда без аеруча уразалар тотабыз, Коръәннәр укыйбыз. Шул ел дәверендә теләгән вакытта корбаннар чалабыз. Мөмкинчелек булганда, теләгебез булганда. Ләкин менә бу Зулхиҗҗә аенда аеруча инде без шул гыйбадәтләрне үтәргә тиеш. Һәм шуның инде беренче җәмәгать без шул хаҗга бармасак та, Аллаһ Тәгалә юлында булыйк дип, Аллаһ Тәгалә якынрак булыйк дип, инде бу көннәрдә күбрәк ураза тотарга кирәк. Инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм турында әйтәләр, шул Зулхиҗаның ди 9 көнен пәйгамбәр уразан тотып чыга иде. Инде без 9 көнне тота алсак, яхшы, шул гыйбадәт хәлендә, Аллаһ Тәгалә якын булган хәлдә җитсәк, яхшы. Әгәр дә инде тота алмасак, җәмәгать, инде иң әзе Гарәфә көне бер көнне тотарга кирәк, тырышырга кирәк. Бу елда Гарәфә көне безнең киләсе җомгага туры килә, Алла бирсә. Менә шул киләсе җомгада бүтән бер көндә тотмасак та, шул Гарәфә көндә ураза тоталсак яхшы. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Шул көнне кем ураза тотса, аңар үткән елның һәм киләсе елның гөнаһлары гафу ителәчәк. Аннары бүтән бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Шул ди Гарәфә көне бердән бер көн, шул көннән башка ди Аллаһ Тәгалә шуның хәтле кешеләрне җәһәннәм утыннан азат итми ди. Шул көндә генә, Гарәфә көнендә генә иң күп кеше саны җәһәннәм утыннан азат ителә икән. Бүтән бер андый көн юк диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шуңа күрә шул җәһәннәм утыннан азат ителгән кешеләрнең санына керер өчен өметләнеп, без инде шул көннәрдә гыйбадәтләр кылсак, уразалар тотсак, тагын да яхшырак була бирсә. Һәм инде шул көнне җәмәгать без инде күңелебездә шуның турында уйлап торабыз. Менә без дә Алла бирсә хаҗга барачакбыз, безнең дә анда буласыбыз килә дип, шул җомга көнне Алла бирсә җомгадан соң Инде хаҗга киткән кешеләр Гарәфә тавында булып, инде шул кояш байганча кадәр дыгалар кылып торалар. Менә өйлә намазы үтте, җомга намазы бетте, кешеләр дога кыла башлый. Һәм без дә җәмәгать монда шул үзебезнең җирләребездә, мәчетләребездә шул нәрсәне истә тотып без дә дога кылсак яхшы була. Әйе, бәлки анда Арафа тавында кебек түгел, берничә сәгать. Ләкин гади бүтән көннәрдә караганда күбрәк кылсак яхшырак була. Җомгадан соң калып, шулай икенде алдыннан соң килепме, икендедән соң калыпмы бер 15-20 ярты сәгатькә, мәсәлән, мәчеттә тукталып, бүген Гарафа көне, Анда бөтен кеше дога кыла, Гарәфә тавында, мин дә шул догага кушылып, минем дә догаларым кабул булмас микән дип, менә шул вакытлар белән файдаланыйк. Ул җомга көнне, шул җомга намазыннан соң киләсе җомга көнне Алла бирсә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, иң хәерле дога шул Гарәфә көнендә кылынган догасы. Урыны да иң хәерлесе Гарәфә тавында. Ләкин без Гарәфә тавында түгел, ләкин Гарәфә көне белән файдаланып, дога кылып куйсак, инде аерым Алла бирсә, өмет бар, шул догаларыбыз кабул булыр. Һәм инде җәмәгать шул сорау бар, берничә тапкыр сорадылар. Менә җомга көнендә бит инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм тыйды уразаны тотырга. Һәм инде әйтәләр, менә шулай Гарәфә көне җомгага туры килгәч, ничек дөресрәк була микән? Теге тотыргамы, тотмаскамы? Инде әлбәттә, галимнәр арасында төрле сүзләр бар. Кемдер әйтә, сәбәп булса, сәбәп көчлерәк. Шуңа күрә җомга көнне Гарәфә көне туры килсә, ураза тоту хәерлерәк. Кемдер әйтә, юк, җомга көннең сәбәбе көчлерәк, шуңа күрә Гарәфә көне туры килсә җомгага, тотмау хәерлерәк. Ләкин инде җәмәгать, без инде ничек хәлебезгә карап, әгәр дә мөмкинчелек юк икән, шул бер көн тотарга гына мөмкинчелек булса, Гарәфә көнне хөрмәтләп, елына бер генә тапкыр килә, инде җомга көнне булса да тотабыз. Инде шикләнәбез икән күңелебездә, ничек, ничегрәк дөрес булыр микән дип, алайса ике көнне тотыйк. Пәнҗешәмбе көнне һәм җомга көнне. Ул вакытта бу ихтилафтан чыгабыз. Ул вакытта бөтен галимнәр ике көнне рәттән тотсаң, шул җомга белән пәнҗешәмбе яки җомга белән шимбә көне, шимбә көне тотып булмый, чөнки анда безнең гает көне. Шуңа күрә пәнҗешәмбе белән җомга бергә тотып җибәрсәк тә, анда инде Алла бирсә зыяны булмас. Ләкин бу һәрбер кеше үзенең мөмкинчелегенә, хәленә карый. Әгәр дә тота алса тота, тота алмаса бер кем тотса да, Аллаһ Тәгалә кабул итер, Алла бирсә. Һәм инде җәмәгать шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи безгә диде, шул ди, Аллаһ Тәгалә өчен иң яратылган гамәлләр шул Зулхиҗәнең беренче 10 көндә башкарылган гамәлләр диде. Шулай безне изгелеккә, садака бирүгә, гыйбадәткә, кешеләргә ярдәм итүгә, шундый эшләргә безне өндәде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм шул хәдиснең дәвамында нәрсә диде? Бу көндә күбрәк тәкбир, тәхлил һәм тәхмидләр әйтегез ди. Тәкбир ул шул Аллаһу Әкбәр дигән сүзләрне әйтү, тәхлил ул инде ла илаһа илляллаһ сүзләрен әйтү һәм тәхмид ул әлхәмдүлилләһ дигән сүзләрен әйтү. Менә бу көннәрдә җәмәгать безгә инде күбрәк шул изге гамәлләрне кылып, телебезне дә саклап торырга кирәк. Инде шул тәкбирләр белән, зикерләр белән күбрәк шул 10 көндә телебезне шөгыльләндерергә. Әйе, без бүтән көннәрдә дә ул якка игътибар итергә тиеш. Ләкин менә бу 10 көндә аеруча инде игътибар итәбез. Шул менә кичәдән башлап, сәхабәләрдән килә, Ибн Умардан килә, Абу Хурайрадан килә. Инде шул атаклы сәхабәләр, алар шул көннәрдә кая кеше җыелган урыннарга барсалар, Шул базарлар тирәсенә, бүтән бер җиргә барсалар, Минада җыелганда, алар халык арасында шул тәкбирләрне кычкырып әйтеп торалар иде. Һәм кеше кемдер анда онытылып, шул дөньяны кайгыртып, базар җирендә анда сатылашып, бүтән бер эшләрне эшләп, эшләп, ләкин тәкбирне ишеткәч, алар да бергә шул алар белән, сахабәләр белән тәкбирләрне әйтә башлыйлар иде. Һәм безгә дә җәмәгать инде менә шул көннәрне файдаланып, телебезне менә күбрәк зикергә юнәлтсәк яхшы булыр иде. Инде бигрәк тә инде шул гөнаһ сүзләрдән, инде әлбәттә һәр көндә эшләргә тиеш. Менә ләкин бу көннәрдә аеруча ул әйберләргә игътибар итсәк яхшырак була. Телебезне шул гөнаһ сүзләрдән тыеп, инде күбрәк шул хәтта кирәкмәгән буш сүзләрдән дә тыеп, күбрәк инде шул зикерләрне әйтеп торсак, бу инде иң хәерлесе була. Һәм инде без шул тәкбирләрне Алла бирсә, ваҗиб дәрәҗәсендә, тиешле дәрәҗәсендә инде шул Гарәфә көнендә, җомга көнендә әйтә башлыйбыз иртәнге намаздан соң. Инде монда шул Гарәфә көненә хәтле, киләсе җомга хәтле теләге буенча, кемнең теләге, мөмкинчелеге шул искә төшкәч әйтеп торабыз. Ләкин инде шул Гарәфә көне килгәч, җәмәгать белән намазны укыгач, һәрбер фарыз намаздан соң инде без 23 намазны шул җомгадан башлап, намаздан соң инде шул тәкбирләрне әйтеп торабыз. Бу инде ваҗиб дәрәҗәсендә, әгәр дә теге кеше белеп, онытмыйча әйтмәсә, инде аңа гөнаһ языла. Инде онытылып әйтмәс, монда гөнаһ язылмый әлбәттә. Менә шул тәкбирләрне Алла бирсә әйтә башлыйбыз. Аннан җәмәгать бу көннәрдә инде аеруча күп сораулар булды. Шулай теге хәбәр таралды. Менә шул ахыргы беренче 10 көндә инде корбан алдыннан тырнаклар кисергә ярамый, чәчләр кисергә ярамый дип, инде бик киң хәбәр таралды. Һәм инде кешеләр аптырап теге шалтыраталар, менә мин өлгермәдем тырнак кисергә, белмәдем, хәбәр соң иреште, хәзер 10 көн шулай тырнак кисмичә йөргән миңа дип инде, чәчләр кисмичә йөргән дип инде теге шулай аптыратып шалтыраталар. Җәмәгать, әйе, мондый киңәш бар, галимнәр сүзләрендә, шул китапларында, ләкин ул теге инде шул киңәш йөзеннән. Теге яхшы булыр иде шул эшне эшләсәгез, шул бигрәк тә корбан чалучы кешеләр, шул Зульхиҗин көннәрендә бу инде тырнак кисмәсә дә, чәч кисмәсә яхшы булыр иде, инде ул киңәш йөзеннән. Бу бернинди теге бер әмер дәрәҗәсендә түгел. Аны дөрес белергә, аңларга кирәк. Бу инде шул кеше үзен ихрам хәлендә сизсен дип инде шундый мәгънәдә. Менә кешеләр хаҗга киттеләр, хәзер инде хаҗга барганда алар ихрам хәленә керәләр, аеручы киемнәр кияләр һәм ихрам хәлендә шул хаҗда булганда кешегә ярамый тырнак кисергә, чәч кисергә шул корбанны чалганчага кадәр. Аннары корбанны чалып җибәргәннән соң кешеләр инде чәчләрен кисәләр дә анда хаҗда, тырнакларын кисәләр дә, шул чәчләрен кисү инде, тырнак кисү инде рөхсәт йөзеннән, чәчләрен кисәләр дә һәм ихрамнан чыгалар. Теге зур ихрамнан кече ихрамга чыгалар һәм инде шул якны чагыштырып, бигрәк тә менә Дагестан якларында, Чечня якларында, андагы шул яктагы галимнәр, Шафигый мәзхәбе ул инде шундый киңәш бирә. Менә сез дә шул хаҗ хәлен сизер өчен, сез дә шундый бер хаҗга сезнең бер теләк, омтылыш булсын өчен, сез менә шул ихрам хәлен бераз аңлар өчен, сез дә менә шул 10 көнне тырнак кисмичә, чәч кисмичә йөреп торыгыз дип, шундый киңәш дигән әйберләр бар. Ләкин ул киңәш, ул теге таләп бер әмер түгел. Шуңа кеше карый үзенең теләгенә, үзенең мөмкинчелегенә. Үзенең шул күңелендә булган нәрсәне. Әгәр дә өлгермәде икән кеше, белмәде икән, монда бернинди каршылык юк. Тырнагын да кисә, чәчен дә кисә, бу инде шундый бер хаҗ хисен, хаҗ тәмен сизер өчен генә бер киңәш кебек бер әйбер. Шул сүзләргә әллә ни зур теге игътибар бирмәсәк тә була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен менә шул 10 көннәрне безгә дөрес иттереп файдаланырга, кулланырга, шул көннәрдә күбрәк гыйбадәт кылырга, күбрәк инде Коръәннәр укырга, күбрәк инде шул зикерләр әйтергә, телебезне гөнаһ эшләрдән сакларга һәм инде менә шул алдагы корбан гаетләргә, корбан көннәренә әзләнеп торырга. Һәм инде шул көннәрне дөрес иттереп кулланып, гаиләләребезгә карата, шул малларыбызга карата инде шул дөрес иттереп файдаланып, шул әйберләрне гыйбадәтнең әҗер савапларына ирешергә насыйп итсен. Баракаллаху лана ва лакум фи Кур'анил азим, нафана ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким, иннаху хуа джавадул карим ва самиул дуа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا